Ноябрьнең соңгы якшәмбесендә Россиядә әниләр көнен билгеләп үтәләр. Замана әниләре бүген ничек көн күрә? Эфирда таяну ноктасы тапшыруы. Студияда Венера Аитова. Исәнмесез. Кадерләп үстергән мин сине җимәшен, уяның гөл бакча, назлы җил сулашын. Инде буй җитсәм дә мин сиңа сабыйлым, күңелең назларын үзеңнән таныймын. Nasip asanda yuğaladı tüm hasret barısı işi eni gelsin ağabeyimde İşik aldın senin yeşil külem biz bulmağa Бүгінгі студиябыз қонақлары шын мәғнәсінде үрнәк әниләр һәм шын күңелдән студиябыздагы әниләрне дә, безне караучы тамашачыларыбызны да әлеге бәйрәм белән шын күңелдән котлыйбыз. Һәм бүгенге сораулар да бүгенге әниләрнең бүгенгесе хакында булыр. Һәм бүгенге бәйрәм хакында да. Миләш апа, менә сез үзегез бу бәйрәмне кабул итә алдыгызмы? Ул бит әле безгә күптән түгел генә килеп керде. 8 март элек әниләр көне иде, әйме? Хәзер менә бу бит инде күпме еллар үткәрелә. Карашыгыз. Әниләр турында бәйрәмне һәр көнне итсәң дә була. Безнең менә ислам динендә дә бәхет әниләрнең аяк астында диләр. Бөтен дөнья аяк басуы белән дә дөньяны бәхетле итә торган әниләргә бик зур җаваплылык та өстәлә. Бу бәйрәм тагын бер мәртәбә әниләрнең бар икәнен, әниләрнең нинди көчкә икәнлекләрен, ана мәхәббәтенең дөньяларны күтәрә торган, бөтен авырлыкларны җиңә икәнен исбатлый торган бәйрәм. Бик рәхәтләнеп кабул иттем, бик шатланып, сезне дә бөтен Татарстан халкын менә шушы якынлашып килүче бәйрәм белән тәбрик итәсем килә. Гөлнара, сезнең өегезгә, гаиләгезгә кирип киттеме әлеге бәйрәм? Әле юк әле. Дөресен әйткәндә, безнең әтиебез кайтып котларга мөмкин инде. Әле кызым мәктәптән алып кайта инде открытка. Ул миңа шуның белән дә бик кадерле. Безнең өчен миңа калса менә кушылам әйтелгән фикергә. Әниләрнең көне һәр көн булырга тиеш. Әни, мин сине яратам дигән сүз гаиләдә һәр әнигә әйтелергә тиеш дип уйлыйм. Һәм чәчәкләр дә әлбәттә. Инде замана шартларында менә әни булу ул ничек соң ул? Бүгенге замана шартларында әни булу нинди сыйфатлар таләп итә? Шуның турында сөйләшсәк иде. Кайсыгыз башласагыз була, Ксения ханым. Үзгәрдеме әлеге таләпләр элеккеге вакыт белән чагыштырганда? Ничек уйлыйсыз? Мин менә үз бу сүзләргә әниемнең үзенең сүзләрен китерәсем килә. Хәзерге көндә хатын кызга өйдә бала табып гына ятырга кирәктер ди. Чөнки хәзер сезнең кирләрегезне дә машина җуа, киемнәрегезне ашарга сезнең машина әзерли, сабак савытыгызны машина җуа. Сезнең бер эшегез дә юк. Бала табудан чайканып ятырга кирәкми дип әйткән сүзләре бар әниемнең. Һәм әлбәттә инде хәзерге көндә хатын кыз өчен күп шартлар тудырылган. Әлбәттә инде хәзерге хатын кыз белән бер 20 ел элекке булган әниләрне дә мәсәлән без чагыштыра алмыйбыз. Аларның тормыш итәрәүше икенчерәк булган. Безнең әниләр алар гомумән авыр тормышларда, авыр шартларда яшәгәннәр. Хәзерге көндә шартлар безнең өчен тудырылган. Һәм хәзерге заман әнисе ул өйдә генә түгел, эштә дә, башка юнәлештә дә миңа калса, үсәр өчен бөтен шартлар бар. Ксения ханымның әйтеп китәргә кирәк 4 баласы бар. Ул менә шушы әнисенең киңәшләрен истә тотып, шушы адымнарга барганда иң кечкенә балагыз һәм иң зурысына ничә яшь бүген Ксения? Кечесенә 4 яшь, улысына 11 яшь. 4 яшь, 11 яшь. Әле барысы да бар, кечкенә барысы да, субханалла. Менә килешәсезме, Эльмира ханым? Менә сезнең бит шулай ук 4 бала, шулай бит, ялгышмасам? Әлбәттә килешәм. Чөнки ана булу ул әле үзеңнең балаларыңа үрнәк күрсәтү дип тә әйтер идем. Әнигә карап балалар үзләрен тотышларын тәрбия алганда шулай. Миңа карата күп балалы әни булу ул әзрәк кенә авыррак булса да ул бик тә күңелгә рәхәт.
Чөнки синең менә шушы 4 балаң 4 яныңнан килеп бер тапкыр кочаклап үпсәләр дә, әнием мин сине яратам дип, аннан да рәхәте, аннан да әйбәтрәк кыйбатлы бүләкләр дә кирәк түгел шикелле. Менә үзеңнең балаң сине кочаклап үбеп, әни мин сине яратам, әнием рәхмәт сиңа дигән сүзләре менә күңелгә май булып ята. Хәтта сезнең күзегезгә бәхет күз яшьләре килә шулай. Сезнең бәләкәй, иң бәләкәйне һәм иң зурысына ничә яшь? Минем иң зурысы минем кызым, аңа 15 яшь. Аннан соң минем икенчесе улым, аңа инде 14 яшь, гафу итегез. Алар инде икесе дә паспорт алдылар. Өченче улым минем инвалид. Аңа 5 яшь. Ничек дип әйтим инде, Алла бирса, Аллаһ Тәгаләнең бер көне бардыр, аякка басырга маташасың. Иң кичкенәсенә инде минем яшьтә 5 ай. Мин кичкенәләр әле. Мин үземне бик бәхетле ана дип хис итәм. Чөнки минем 4 җимешем бар. Минем картлыгымда да 4 таянычым бар. Менә сүзләрдән соң кул чабасы килә. Сез безне карап утыручылар да каян көч, каян вакыт табасыз дигән сорауларга да бүген без җавап табырга тырышырбыз. Менә кайберәүләр әле безнең балалар карап кына калмый, әле видеоблогер булырга да өлгерә. Гөлназ, менә кайчан шундый идея барлыкка килде? Балаларны да күрсәтергә һәм нинди максат белән гомумән бу эшне башладыгыз? Көндәлек тормышымны күрсәтергә дип, гомумән декретка киткәндә журналист булып эшләгән идем һәм менә кеше белән аралашу ихтыяҗы миңа җитми башлагач, мин аны интернет аша алырга булдым. Өлгерү турында әйтсәк, менә миннән сорыйлар, ничек син өлгерәсең дип. Өлгермим, кызлар, бер нәрсәне дә өлгермим. Эшләрне кайсысын алдан эшләргә, кайсысын соңгарак калдырып була дигән приоритетлар куярга тырышам. Һәм шул вакытта инде ничектер үзеңне ашамый башлыйсың. Менә монсын өлгермәдем, монсы килеп чыкмады, өйдә теге җыештырылмаган дип ничектер менә максатларны сайлап куярга кирәктер. Гөлназ, сезнең бүген күпме, ничә балагыз бар? Минем 3. Мин аны күп балалык дип санамыйм, хәзерге көндә 3 бала гадәти хәл. Ксения ханым килешмәде әле. Мин ялгыш басканмындыр. Мин уйладым, әллә 4 бала булгач өлгерә башлыйсың, ул дип әйтәсезме әллә дип. Мин килешәсенчә килешәм дип әйтмәкче идем. Чынлап та миңа да шулай сорыйлар, ничек җитешәсең син бу эшкә диләр. Дөресен әйткәндә, бүтән күп балалы әниләр дә алар җитешмиләр. Менә мин үзем дә җитешмим. Менә синең бүген ашарга пешкән булса, синең иңдә бәлки бер җирдә тәртипсезлек булырга мөмкин. Ашарга иңдә тәртип булса, ашарга җиңелчәрәк кенә син әзерлисең, мәсәлән. Ул шуңа күрә дә менә чынлап та вакытны рациональ билгели белергә кирәк. Һәм инде бу эштә, әгәр балалар үскән икән, бу эштә без әлбәттә балаларны да хәзер тәрбияләргә тиешбез. Менә минем иң улысы улым, ул инде миңа ишләрендә булыша, кичкенәләре дә, аларның һәрбисенең үзенең үзләренә бирелгән эшләре бар. Мәсәлән, мин эштән кайткан вакытта инде алар кайвакытларда миңа бәрәңгене дә эчеп куялар, кишерен дә чистарталар, суганны да чистарталар. Шуңа күрә малай кеше булса да инде барыбер ул эшли, ярдәм итәләр. Менә шуңа күрә дә бу хезмәт тәрбиясе күп балалы гаиләдә ул бик үсеп китә дим инде, менә ул бик яхшы бара. Менә күп балалы әнидән ишеткән бар шундый сүзләрне, аны 10 бала иде, бер тапшыруга килгәндә, беренче өчесен авыр, әннәр калганнары шул өчесе үстерешә дигән сүз әйткән иде ул. Дус кызымның, мәсәлән, 3 баласы бар. Без кай вакытта инде берәр җиргә барасыбыз була икән, калдырабыз балаларны аларга. Юк ди сизелми, 1-2 бала сизелә ул. 3 бала булганда, сез алып килсәгез дә бөтенләй сизелми, алар теге бергә үсеп, алар бер дә авыр түгел ди. Алар берәм-берәм калганда, аларны карарга Күмәк булганда алар бер-берсен карашып, уйнашып, шунда Бармы шундай беренче бала булганда, менә бар бит безнең хәзер еш кына әйтәләр, әниләр артык шундай тынгысыз, бик борчылалар, артык борчылалар дип. Ул беренче бала белән генә бәйле түгелме? Тынгысызлык түгелдер ул. Менә күбрәк балага белем бирәсе килә, әйбәт үстерәсе килә, күбрәк тизрәк хәрефләр өйрәтәсе килә, бөтен нәрсә дөньяны күрсәтәсе килә. Икенче бала үскәндә инде аны беренче бала үстерә кебек тоела миңа.
үрнәк күрсәтә ул аңа. Ничегрәк алар берсе белән аралашып, сөйләшеп тәрбияләнәләр дип саныйм мин. Шулай. Кай бер чакта әтәниләр хәтта әйтәләр, моны тәҗрибәсезлек дип әйтәләр. Менә Гөлнара, беренче балагызны сез бик күп түгәрәкләргә биргәндә, икенчесенә аннары сиздегезме? Ул кадәр бәлкем кирәк тә булмагандыр, иртә таңнан әллә кайларга йөртергә. Беренче бала ул китап буенча үскән бала инде ул. Ул яшь әйнең тәҗрибәсезлеге дә өстәлә инде шуңа. Ул инде синдә генә бала төсле тыйла башлый. Аны шуның кару опекага әйләндерәсең. Ул бердән-бер һәм уникаль. Уникаль, ул берәү генә, ул дөньяда берәү генә. Һәм син бер периодта аңлыйсың, менә бала 5-6 яшьләр тирәсендә, син эгоист үстереп ятасың икән. Үзеңдә сизмәстән, чөнки ул дөньяның кендегенә әверелә башлый. Менә икенче бала туганнан соң мин үземнең беренче балда булмаган недочетларын русча әйткәндә күрәм. Һәм теге бер генә бала булганда бер нәрсә белән бүлешми дә ул үзе генә менә центр вселенной. Аннары үзгәртер өчен күп вакыт кирәк буламы, Эльмира апа? Сез бит инде 4 бала булгач хәзер беләсез. Икенче бала шундый үзгәртә дә куя. Икенче бала инде кабатланам үзгәртә әлбәттә. Инде ул беренче баланы бит инде өф итеп кенә үстерәсең, бөтенесе аның өчен генә. Инде икенче баланы инде ул әзрәк кенә үзенең менә беренче балага карап, абыйсына или апасына була бит инде уларның карап үрнәк ала, теге бала тоже инде менә ничек ул ничек үзен тота, теге бала шулай төрбрәк тота, ничек уйный ул, теге балада мин шулайрак итеп уйныйм әле ди, ашавын, ниюн, уйнауларын үрнәк ала инде беренче балада. Демәк, иң мөһиме беренче дөрес итеп тәрбияләсәң, анага җиңелрәк туры килә. Менә анага җиңелрәк. Син әзер икәнсең. Менә бала туды да син әзер аңа белемнәр бирергә. Өф итеп үстерү түгел ул, минемчә. Без аны өф итеп үстермәгән. Булай булыр микән, булай булыр микән дисем бит инде беренче баланы ничектер. Куркыта. Гомумән бик күп сораулар тәрбия буенча да һәм гомумән алганда ничек бала карьерага комачау итә аламы, юкмы? Моның турында да без әле сөйләшербез. Рекламадан соң бездән аерылмагыз. Татарстан Яңа Гасыр каналында Таяну нуктасы тапшыру. Без дәвам итәбез. Рекламага китер алдыннан без бүген студиябызга җыелган супер әниләр дип әйтергә кирәк. Берсеннән-берсе үрнәк, мисал булырлык шундый әниләрне җыйдык. Ничек алар өлгерәләр, күп балалы әниләр ничек өлгерәләр һәм балаларга ничек дөрес, төпле тәрбия бирергә. Бүген нәкъ шуның хакында сөйләшәбез дә. Рекламага китер алдыннан без әле балаларга тәрбия һәм әти-әниләрнең үз тышы хакында сөйләшә башладык. Ә менә эшкә килсәк, замана әнисе ул бит күп очракта әле эшендә ташларга ашыкмый. Менә ничек шушы алтын урталыкны табырга? Миләш апа, менә сез бит инде тәҗрибәле ханым. Сез бик күп эшләгән кеше, эштә дә зур нәтиҗәләргә ирешкән кеше. Бала дип кенә эшне ташлау ни дәрәҗәдә дөрес дип исәпләйсез? Бала дип, ана мәхәббәте таулар кичерә диләр. Мәхәббәт бит инде ул тормышта яшәргә терәк. Ана мәхәббәте ул бер нинди мәхәббәт белән дә чагыштырып булмый. Нинди генә авырлыкларны да, нинди генә күңелсезлекләрне дә бөтенесен ана мәхәббәте җиңә. Шушы мәхәббәт хатын кызны яшәртә, балаларына акыллы бала булып үссен дип тырыша, картлыгы турында уйлый. Безнең әни, минем әнием укытучы иде, ул әйтә иде, балаларга җаваплы карарга кирәк. Аларны сукырлар чаяратырга ярамый. Балалар алар бер төрле уйлыйлар, икенче төрле сөйлиләр, өченче төрле эшлиләр. Ә менә шушыны әни кеше вакытында сизеп алып, аларны дөрес юлга җибәрә алса, менә бу әнинең иң зур уңышы дип уйлыйм мин. Менә бит олыгайган без бит инде балаларны тәрбиялибез, балалар бит алар гаиләләрнең үрнәгендә тәрбияләнәләр. Менә минем чагыштырып караганым бар, үзебезнең дуслар арасында да, туганнар арасында да, әти-әнисе нинди баласы шундый. Менә мин энем белән, без әти белән яшәгәннәр. Минем балаларым, минем ирем белән миңа ашаганнар. Ул балалар ата-анага ашыйлар. Балалар, минем балам мондый дип зарланучы әниләрне еллар үтеп киткәч инде балалары зур үскәннән соң мин аны кабул итә алмыйм. Үзең нинди, балаң шундый була. Менә бу аксиома. Без балалар өчен мисал булырга тиеш. Гүзәл, үзең турында әйтә аласыңмы? Мин үзем нинди улларым шундый дип әйтә аласыңмы? Әйтә аламдыр, чөнки менә мәсәлән кичкенә улыбыз Арслан минем юлдан киттедер дип уйлыйм. Син дә аны китте дип исәплисең, шушы юл буенча бар дип исәплисең. Булсын, ул начар түгел. Шул ук вакытта үземне дә онытмаска кирәк. Әнибез, үзебезгә унытмаска кирәк.
өлгерергә тырышам инде. Шулай белмим, тырышырга кирәк дип уйлыйм. Син бит аның өчен, менә Арслан өчен дип әйтергә кирәк инде, Камал театрынан хәтта киттең. Шулай бит, аның хәзер үзенең графигы, ул бит бик бөтен җирдә дә аны көтәләр. Әлбәттә, мин озак уйладым. Озак уйладым. Озак уйладым. Ул җиңел булмады миңа театрдан китү. Әмма хәзер менә әйтә алам. Инде мин театрдан киттем, чөнки менә хәзер мин балаларга күбрәк кирәкмен. Аларны үстерергә кирәк, аларны төрле түгәрәкләргә йөртергә кирәк. Әмма түгәрәкләр белән генә түгел, менә Арсланның дөресен әйткәндә бик күп концертлар, ул концертлар аның тәрбиягә кумашауламый. Чөнки ул әйбәт атмосферада үсә, матур кешеләрне күрә, әйбәт артистларны күрә, шуңа күрә ул дөрес дип уйлыйм. Бүгенге көндә шулай минем Бала хакына үзеңне берникадәр барыбер курбан иткән кеше дип әйтергә була бит инде сине. Шулай бит. Менә еллар узгач бу никадәр дөрес булыр микән, Ксения ханым, сезнең уйлаганыңыз юкмы? Сез бит шулай ук һәрвакыт актив, ата-аналар комитетында да шулай ук. Менә минем бу мәсьәләдә бер генә фикерем каршы. Әти-әниләр нинди булса, балалар шундый була дигән фикер яңгырады. Әмма ләкин безнең бу бәлки искәрмә буларактыр инде. Мин әйтер идем, кайбер гаиләләрдә, улайырча күп балалы гаиләләрдә төрле балалар бар. Төрле уңышларга ирешкән балалар бар. Кемдер астарак кала, кемдер өскәрәк күтәрелә. Һәм бу миңа калса баланың холкыннан тора торгандыр. Менә мин үземнең дә балаларыма карыйм, алар дүртесе дүрт төрле. Һәм аларның һәрберсенә дүрт төрле якын килү кирәк. Мин үзем беркемгә дә әйтә алмыйм, мәсәлән, бүген көндә сез балаларыгызны шушылай тәрбияләгез дип. Сезнең балаларыгыз менә шушындый булырга тиеш дип әйтмәс идем, чөнки һәрбер бала ул уникаль. Аның һәрберсенең үзенең язмышы, һәрберсе үзенчә фикерли, һәм һәрберсе үзе уңышка үзенчә ирешә. Һәм бу юнәлештә мин балаларыма әлбәттә мөстәкыйльлек бирергә тырышам. Әлбәттә без балаларда гомум кешелек кыйммәтләрен тәрбияләргә тиеш. Бу гомум кешелек кыйммәтләрен без әти-әниләр әлбәттә үрнәк буларак күрсәтсәк, бу тагын да яхшырак. Әти-әнигә карап, ул алга таба үсәргә тиеш. Дип әйтәм инде тиеш дип әйтәм, һәм чынлап та, ләкин балаларның төрлесе була. Алмагачтан алмасы бер яктан караганда, Миләүшә ханым, сез килешмәдегез. Мин килешмәдем, мин общее бөтен кеше кабул иткән тәкъдиматлар буенча әйттем. Балалар әти-әниләрне ашарга тиеш дип. Индивидуальность ул бит әле баланың, менә кемдер гаиләдә, әгәр дә ул тәрбияле бала булып үсә икән, кемдер рәссамчы, кемдер тракторчы, кемдер комбайнчы, кемдер врач, ул бит кешенең кешелеклелек кыйммәтләре. Без бит монда балаларның кеше булып калулары турында сөйлибез. Яни кешенең бөтен тормыш юлы балаларны җәмгыятькә, гаиләгә, үзенә файда китерә торган бала итеп тәрбияләү. Бу ана кешенең бурычы. Бу бурычны без дәүләткә дә тапшырырга тиеш түгел, мәктәпкә дә, бакчаларга да. Балалар төрле булган вакытта да әни кеше мәхәббәте ул баланың үзенчәлекләрен дә үстерергә тиеш. Рәхмәт, бик зур Миләүшә апа. Менә чыннан да сез әйттегез, балалар әти-әниләрнең үрнәгендә үсә дидегез, әйме? Бу чыннан да бу хакыйкать белән кемнәр генә бәхәсләшер икән. Әмма бар бит әле безнең тәрбиягә бала алучы улы җанлы, улы йөрәкле кешеләр. Аларга да шушы ук кагыйдәләр туры киләме икән? Аларга шу формула туры киләме икән? Әйдәгез видеоязма карабыз, гыннар дәвам иттербез. Минем исемем Рима. Мин Яшел Үзән шәһәреннән. Иптәшебез белән бергә без 6 ятим бала үстерәбез. Үз балабыз күптән инде үз гаиләсе белән аерым яши. Балаларыбызны мәхәббәт, бер-береңә турышу атмосферасында тәрбияләргә тырышабыз. Балаларыбызның үз-үзенә ышанычлы булуын телибез. Үз-үзенә ышанган кеше уңышлы кеше, бәхетле кеше була. Килешәсезме, Гөлнара? Күп беләсеңме шушындый гаиләләрне, күп күрергә туры киләме? Һәм ничек уйлыйсың, аларның менә асылы, ни дiyem, шушы улы йөрәкле булуның бөтен балалар да бик яхшы итеп үстерәләр бит. Менә нәрсә шул кадәр бирәләр алар? Монда иң беренче чиратта ир белән хатынның килешә алуы
кабул итәм, чөнки хатын теләргә мөмкин ир юк дияшәк, ир теләсә хатын монда инде ныклап тырышып корылган пар булырга тиеш дип саныйм мин. Ул бит әле һәр кешедә чит кеше баласын чит генны алып тәрбияләргә разый түгел, чөнки ул менә әйтеләр гомум кешелек сыйфатларын тәрбияләү дип. Монда инде син үз геныңны тәрбияләгәнне беләсең. Теге үзеңнең гаиләңнән чыккан, чит кеше баласы алган мондый кешеләргә баш иярлек. Чыннан да һәйкәл куярлык шундый кешеләр бик күп, һәм без аларга аерым сәламнәребезне җиткерәбез һәм бәйрәм белән котлыйбыз. Әле менә ир-атлар турында әле бер сүз чыкты бүгенге сөйләшү барышында, чөнки балалар барлыкка килгәч, күп очракта әниләр балалар турында сөйләшә шулай бит. Минем мәсәлән шул теге тапшырылган хатларда, фильмда менә шул мисал бар. Искәндәр гел әйтә иде, син балалар белән мине онытасың. Һәм шул фильмнан соң мин уйлана башладым, әйтәм, бездә идәдә шулай булмаска тиеш, балалар дип кенә яшәмәскә, иреңне онытма дип, менә анысы булырга тиеш. Мин килешмәсем бу фикер белән. Мин әйтәсем килә инде, ир кешене бала уровенә төшергә ярамый. Ул шундый ук синең белән янәшә атлап, гаиләне алып барырга тиешле кеше. Чөнки хатын-кыз балага да тиеш, эшкә дә тиеш, иргә дә тиеш. Без кайчан яшәргә тиешсең? Без минемчә, ике багана, ике параллель атлап барырга тиешле пар, һәм без йөкне тигез тартырга тиешбез. Минем шундый позиция. Мин дә килешәм, чөнки ир кешене баланы бергәләп тәрбияләүгә тартырга кирәктер. Чөнки әгәр дә тартмасаң, ул чынлап та читкә китә башлый, алар кырыйда кала башлый. Һәм бу очракта инде менә күп балаларның аның файдасы бар, мин үземнең тәҗрибәмнән чыгып әйтә алам. Онда кирәкмиме, әти кеше бу эшкә кирип китәргә мәҗбүр була. Бу да менә бу безнең сөйләшүебездә тирәнгәрәк китеп бара, менә баланы, малайларны ничек тәрбияләү турында. Малайларны бит әниләр тәрбиялиләр. Әни кеше малайын иләнгәч, гаиләле булгач, җаваплылык хисе булуын тәрбияләргә тиеш. Аны гомер буе хатын-кыз тартып бара торган ират белән беркемнең дә яшисе килми торгандыр дип уйлыйм мин. Ират ул синең таянычың булырга тиеш. Шул вакытта гына балалар бәхетле булалар. Сүземне тыңламасагыз, әтиегезгә әйтәм. Әгәр дә әтиегездән сорап барыгыз, әтиегез нәрсә әйтер? Менә әтинең роле югары булган гаиләләрдә балалар алар әйбәт булалар. Бала әзгенә куркырга тиеш. Бала әни кеше ул бер кочаклый, бер суга. Әти кеше бер әйттеме, ул сүз әйтте була. Менә шушынарга күрә әтиләрне без бит әниләр бит малайларны тәрбиялибез. Шундый әтиләр итеп тәрбияләргә тырышыйк. Әле менә сез яшьләр, сезгә соң түгел, малайларыгызны гаилә башлыгы итеп, җаваплы итеп тәрбияләгез. Алар дөньяны дер селкетеп алып бара торган кешеләр булсыннар. Ул минем 4нче малаем, балам дип әйтте, ул инде иратның бөтенләй дәрәҗәсен төшерә. Безнең татар халкына ул бөтенләй килешә торган сүз түгел. Беренче кызым туганнан соң минем Сәйдә дип исем кушасым килгән инде. Тоже менә кызыклы тарих. Соңыннан иптәш кызымның турында белә бит инде. Мәйтәм больницадан чыгат, без Мәрьям. Ничек Мәрьям ди? Мәйтәм әтисе керде дә сүтте дә, исәмме кызым Мәрьям дип әйтте. Бездә шулай үскән гаиләдә, например, әти сүзе ул инде юк, балалар гомумән әтинеке дип үскән гаиләдә менә мин. Без нәрсәләр үзебезнең гаиләбездә без 3 бала үстек. Берәр нинди мәсьәлә чишкәндә, әни һәр вакытта әтигездән сорагыз. Һәм ул үзеннән үзе миңа да күчкәндер инде күрәсең. Минем анда да уемда булмады. Нишләп Сәйдә булмады соң әле бу бала, нишләп Мәрьям булды дип. Ул аның баласы. Ничә ел узды шушы сорау биргәнче, Гөлнара? 11 балалар бездә. 11 ел. Әйтергә кирәк, гомумән тәрбия, әни кешенең тәрбиясе хакында инде күптәннән безнең тапшыруда яхшылап сөйләшәсе килә иде, һәм бер тапшыру кысаларында гына барлык сорауларга җавап биреп булмый. Шуңа күрә мен уйлыйм, әлеге тапшыруның әле дәвамы булыр. Бүгенгә без тамашачыларыбызны әниләр көне белән барлык әниләрне, әбиләрне, апаларны котлап, саубуллашабыз. Исән-имин булыгыз.